Күп фатирлы йортны Казанның Тат коммун җыл сервис төзелеш оешмасы эшчеләре төзей. Бүгенге көндә йортның диварлары күтәрелеп беткән. Оешма эшчеләре электр һәм эчке эшләр белән мәшгуль. Йортка шушы көннәрдә җылылык системасы сузылачак. Төзелешне Оппара Казан төзелеш оешмасы бу 8 квартиралы йорт булачак. Бу йорт совка басылу көтле яңа еллар шул декабрь азакларына. Штукатурка эшләре бара, электричество сузалар, канализация эше бара инде. Да, кровли начинается завтра, начинаем крышу делать, внутреннюю штукатурку закончили почти. Но хотим заканчивать в этом месте. Күп фатирлы йортның тиздән түбәсен ябуга да керешәчәкләр. 8 фатирлы йортта 4 бер бүлмәле һәм 4 2 бүлмәле фатирлар булачак. Бу йорттагы фатирлар ятим балаларга 5 һәм оннан күбрәк бала тәрбияләүче күп балалы гаиләләргә социаль ипотека программасында катнашучыларга тапшырылыр дип көтелә. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.